Hürmetli okutuşular, hürmetli balalar. Менә без бүген тагын җыелдык, тагын бездә театр бәйрәме һәм чынлап та Зиннур абый әйткәнчә, бу безнең өчен инде бик җаваплы, бик мөһим чара булып тора, чөнки беренчедән кемнең генә театр уйныйсы килми дә, кемнең генә сәхнәгә менәсе килми. Һәм инде икенчедән без инде аны еллар буена хыялланабыз, менә бу театр фестивален тулы бер ай күләмендә барлык авылларның, район үзәкләренең клубларында гөрләп барган театрлар итеп күз алдына китерәбез һәм инде иртәме соңмы без аңа ирешербез дип тә өметләнәбез. Шулай бит, Зиннур абый? Театр бу фестиваль инде төрле этаплар үтте, без инде аны төрлечә итеп үткәреп карадык. Ничек отышлырак булыр икән, әмма дә ләкин кызганыч, менә 2 ел инде без аны менә шушы пандемия шартларында онлайн форматта үткәрергә мәҗбүрбез, әмма дә ләкин менә бу залда безнең кичкенәләребезнең булуы, сөлектә егетләребезнең булуы һәм инде матур кызларыбызның булуы безне бик тә куандыра һәм аеруча Мәгариф министрлыгы исеменнән инде әйтәсем килә, зур рәхмәтләребезне җитәкчеләргә, театрны алып баручыларга, оештыручыларга, чөнки бердән менә театрны оештыру әле ул бер, ә менә бүген нинди ябалак кар яуган вакытта шушындый сәфәргә балаларны алып чыгып китү, ул инде үзе тагын бер зур батырлык булып тора. Барыгызны да котлыйм һәм инде җиңүчеләрне